Исәнмесез, эфирда яңалыклар чыгарылышы, студияда Лилия Гатина, алга таба койбыр темалар турында. Билетсіз балаларны трамвай яки автобустан төшереп калдыру тыйыла. Россия президенты Владимир Путин тиешле законга кол куйды. Быел 26-нчы гимназия беренче сыйныфларны кабул итмәячәк. Бу нәрсә белән бәйле? Юлларны чистарттылар, корны калдырдылар. Ни өчен юлларны тиешенчә дәрәҗәдә чистартмыйлар? Татарстанда яшәүче 50 кешедә COVID-19 диагнозы расланды. Чаллыда узган тәүлектә коронавирусның 4 яңа очрагы теркәлде. Бу соңгы тәүлек эчендәге мәгълүматларны Республика оператив штабы хәбәр итте. Шулай итеп, 10 март көнне Татарстан буенча коронавирус белән авыруның барлыгы 18485 очрагы теркәлде. Аларның 15118-е терелгән, 89-ы узган тәүлектә. Билетсіз балаларны трамвай яки автобустан төшереп калдыру тыйыла. Тиешле законга Россия президенты Владимир Путин кол куйды. Документ нигезендә җәмәгать транспорты йөртүчесе яки кондукторы өлкәннәр озатуыннан башка баручы 16 яшьтән кечерәк пассажирны транспорттан чыгарга хокуклы түгел. Мондый карар балаларны урамда начар һава торышы шартларында яки шәһәр читендә калдырган очраклар аркасында кабул ителде. Тулырак хәбәрчебез материалында. Безнең хәбәрчеләрбез соңгы айларда маршрут һәм шәһәр автобус йөртүчеләренең суыкта балаларны транспорттан төшереп калдыру очраклары турында материаллар күрсәткән иде. Мондый хәлләр балаларның билет өчен түләргә акчасы булмау сәбәпле килеп чыга һәм бу очраклар пассажир ташучыларга карата тискәре фикерләргә сәбәпче булды. Считаю, что высаживать детей ни в коем случае нельзя одних, потому что они могут попасть неизвестно в каком месте их высадят, в каком расположении и в какую ситуацию они могут попасть. Они остаются где-то, и опасно, и холодно бывает, и опасно. Чалларның яңа законга кагылышлы фикерләре аерыла. Берәүләр бу балаларны якларга ярдәм итәчәк, икенчеләре яшь пассажирлар махсус акчасыз йөри башлаячак дип саный. Я думаю, закон-то хороший, но, возможно, будут многие пользоваться просто. Знаете, дети бывают разные. Видно то, что некоторые дети, имея деньги, просто как бы не хотят платить. Правильно сделали. Детей надо защищать от недобросовестных водителей. Я очень положительно отношусь, потому что я за этот закон. Детей не должны высаживать. Я бы вообще сделала бесплатный проезд всем школьникам, поэтому я только за. Шунысында билгеләп үтәргә кирәк, яңа нормалар балаларның өлкәннәр белән бергә билетсез йөргән очракта гамәлдә булмаячак. Юл йөрү өчен түләүдән баш тарткан очракта алар якын арада тукталышта төшеп калырга тиеш булачак. Бывают случаи, когда детей без сопровождения взрослых высаживают из общественного транспорта, и они идут пешком в непогоду, в темноте, без возможности связаться со своими родителями. Здесь ведь и до беды недалеко. К сожалению, такие тревожные сигналы о жестокосердечных водителях общественного транспорта поступали ко мне из моего округа. Мне кажется, очень своевременная и гуманная инициатива. Моннан тыш хәзер төбәкләргә мустакил рәвештә контрольдә тоту механизмнары кертү рөхсәт ителә. Закон нигезендә юл йөрү өчен түләүне контрольдә тотучы вазифаи зат пассажирдан шәхесне раслаучы документ таләп итәргә хокуклы. Лилия Гатина, Айдар Мусин, яңалыклар. Юлларны чистарттылар, корны калдырдылар. Безнең редакциягә шәһәрнең төрле районнарыннан юлларны һәм ишек алды территорияләрен сыйфатсыз чистартуга зарланып мөрәҗәгать килде. Шәһәрдәшләр сүзләренә караганда, махсус техника эшли, нәтиҗә юк. Урынга безнең төшерү төркеме чыкты. 31-нче комплекста корны чыгарасы урынга трактор аны юлның уртасында калдыра. Нәтиҗәдә зур булмаган бустауы барлыкка килә. Машина йөртүчеләргә ул юлны каплый, шуның аркасында юл транспорт һәлакәтләре булырга мөмкин. Видимо, вовремя не успевает снег чистить, то есть проехать тяжело. По сути, да, нужно убрать, конечно. Но честно, не замечала. Видимо, потому что каждый день суета, проезжаешь мимо. То есть привыкли уже? Привыкли. Ну, не убирает снег, вот. То есть вот этот сугроб, а вот представьте, выезжаете, низкая машина, там не видно. Да, будет не видно, будет как машина проезжает. Габдрахман Әбсәләмов проспектында юлларны чистартуның сыйфаты тагы да зур шик тудыра. Корны тукталыш янында ук ташлап, маршрутка керү юлын ябалар. Шәһәр хакимияте мәгълүматларына караганда, 9-нан 14 мартка кадәр Халыклар дуслыгы проспектына
кабат хезмәт күрсәтәчәкләр. Шул исәптән чаллар зарланган участокны чистартачаклар. Моннан тыш план буенча махсус техника Чулман, Хәсән Туфан, Тынычлык автозавод һәм Шәшәк бульварында эшләячәк. Лилия Гатина, Русланбек Мухамметов, Александр Кащеев, Яңалыклар. Шолда җәй көне шәһәр юлларын карап тотуга һәм төзекләндерүгә 100 миллион сум акча тотылачак. Башкарма комитеты аукционның җиңүчесе дип Горсвет предприятиесен сайлады. Февраль урталарында дәүләт сатып алулары сайтында торглар ачылды. Финанслау чыганагы шәһәр бюджеты булачак. Юллар исемлеге инде төзелгән. В рамках данной суммы будут выполнены работы по содержанию и текущему ремонту дорог, светофоров, подземных переходов в летний период и текущий ремонт и эксплуатация муниципальных сетей наружного освещения. Башкаручы вазифаларына машиналар йөрү юлын юу һәм су сиптерү, тузан һәм чүп-чарны себерү, тротуарларны чистарту, юл катламнарын вак җимерекләрдән бетерү, шулай ук юлны карап тоту керәчәк. Урман промышленности агач эшкәртү, җиһаз тану һәм эш кораллары. Буларның барысында Экспо-Кама күргәзмәләр үзәгендә территорияләр үсеше 2021 форумында күрү генә түгел, алып та булачак. Төзелеш һәм җиһаз өлкәсе вәкилләре үзләренең алдынгы яңалыкларын һәм иң яхшы материалларын тәкъдим итә. Урман промышленности агач эшкәртү, җиһаз тану һәм эш кораллары 2021 ярминкәсе җиһазлар җитештерү өлкәсенең яңа технологияләре белән танышу, җиһазларны карап тоту җайланмалары, дизайн уйлау һәм кирәкле фурнитура табу өчен иң яхшы мөмкинлек. Мы занимаемся производством накладного декора для корпусной мебели, декора для мягкой мебели. Компания Greenhouse занимается шпанирными изделиями из натуральных пород древесины. Это более 250 наименований шпона. Җиһазлардан тыш күргәзмәдә агач эшләнмәләре, буяу һәм ябыштыру материаллары җитештерүчеләре белән танышырга да мөмкин. Не все знают, что из камня можно делать изделия. Изделия именно бытового предназначения. Это подоконники, столешницы, лестницы, обеденные столы. Җиһазлар җитештерү компанияләре һәм дизайнерлар белән Экспо-Кама күргәзмәләр үзәгендә 13 мартка кадәр танышырга мөмкин. Татарстан прокуратурасында торак коммуналь хезмәтләр өчен түләүне хисаплау мәсьәләләре буенча гражданнар кабул ителәчәк. Очрашуның 1 март көне Татарстан прокуроры урынбасары Юлия Наумова, Татарстан Республикасы төзелеш архитектура һәм торак коммуналь хуҗалык министры Марат Айзатуллин һәм Татарстан Республикасы тарифлар буенча дәүләт комитеты рәисе вазифаларын башкаручы Александр Штром белән бергә үткәрәчәк. Кабул итү Татарстан халыклар дуслыгы йорты бинасында, Казан шәһәре, Павлюхин урамы 57 адресы буенча узачак. Чара 15 сәгатьтә башлана. Алдан язылу өчен телефон 843 291 1925. Бу сезгә җиткерәсе соңгы мәгълүматыбыз иде. Мин Лилия Гатина сезнең белән сау булашам. Исән-имин булыгыз. Приглашаем на всероссийскую выставку «Леспром. Деревообработка, мебель, станки и инструменты» с 10 по 13 марта в ВЦ «Экспо-Кама». Ходьба и бег – залог здорового тела. Тонкая беговая дорожка Ямагучи, тренировка под любимую музыку, управление с пульта или панели, легкое перемещение, табло достижений, амортизация сбережет ваши суставы. Ямагучи – ваш путь к совершенству. 5-9 һәм 1 башкалабыз Казанга комфортлы рейслар. Сезгә уңайлы булган тукталыштан алып китәбез. Һәр 10-нчы барып кайту бушлай. Күп каналлы бердәм телефон 5-9 һәм 1.